28 октябрда Зейге Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ноил Залаков келді. Ул район башлыгы Разиф Кәримов озатуында берничә ауыл хуҗалыгы объектында булды. Шуларның берсе 165 мең тонна ашлык кабул иткән Зей элеваторы. Анан кунак Россия шикәр заводлары арасында лидерлык итүче Зей шикәр заводында булды. Завод кагат кырына 800 мең тонна татамыр кабул ителгән. Шуның 572 мең тоннасы эшкәртелгән. Агымдагы елда завод 1,2 миллион тонна шимал эшкәртергә исәп тота. Предприятие 87 мең тоннага якын шикәр комы җитештерде инде. Уңыш бәйрәме энергетик мәдәният сараенда узды. Аңа кадәр кунаклар сарай каршындагы мәйданда җырлаучы фонтанны ачу тантанасы шаһиде булды. Әлеге фонтан Зейдә икенчесе. Сарай каршында реконструкция эшләре дәвам итсә дә, фонтан ачылуга старт бирелде. Аның ачылышы аграрийларны рухландырды. Тантана алдыннан кунаклар мәдәният йорты фойесында Тасырның 100 еллыгы уңаеннан оештырылган күргәзмә, Зейнең бер гасырлык үткәне тырыш хезмәт куйган авыл хезмәтчәннәре буенча мәгълүмат белән танышты. Бөртеклеләрдән ясалган Кол Шәриф мәчете, Сөембикә манарасы, мәктәп тавы, Гресны кулашлаган күргәзмә һәркемдә соклану хисе уятты. Заинский район тут без тени сомнений является лидером. Татарстан авыл хуҗалыгы үсешенә Зей районы хезмәтчәннәре зур өлеш кертә. Бөртеклеләр уңдырышлыгы буенча район күрсәткече республикада иң югары күрсәткеч. Район шикәр чигендер җитештерү буенча да алдыңгылар рәтендә. Быел 442,5 мең тонна шикәр чигендер җыелган, уртача уңдырышлылык гектарыннан 486 центнер. Зей Татарстанда авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү һәм җир эшкәртү культурасы буенча үрнәк итеп куярлык. Сездә бүген берничә авыл хуҗалыгы объектын карадык. Парк, скверлар, юлларыгызда куандыра ди Ноил Залаков. Бүгенге көндә инде менә без сөйләшкәнебезчә шикәр чигендере казып бетергәннән соң бер 10 көннән соң біз ел сайын шушындай чара үткәрәбез инде. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен зурлап, аларның хезмәтләрен улылап китәбез. Быел да бу традициядән китмәдек дип әйтәсебез килә. Әйбәтләп, ныклап бәйрәм итәргә, котларга безнең алдынгыларның урыныбыз бар. 191 мең тоннадан артыграк икмәк җыеп алынды. Алар барысы да урнаштырылды үзебезнең элеваторларда. 270 мең тоннага якын икмәк кабул итте безнең икмәк кабул итү пункты һәм яңа элеваторыбыз. Шул вакытта 450 мең тоннадан артыграк шикәр чигендере җыелды. Алар инде бүген көндә байтагы кайтарылып эшкәртелде. Шикәр заводыбыз яхшы гына эшли, шуңа күрә авыл хуҗалыгы тармагына каралган һәрбер предприятиебез бүген көндә сәгать кебек эшли дип әйтәсебез килә. Аны эшләтүчеләр инде безнең кешеләребез, механизаторларыбыз, белгечләребез, агрономнарыбыз, инженерларыбыз, җитәкчеләребез. Зей халкы тырыш хезмәт куеп гомер буе яшәгән, киләчәктә дә шулай эшләр дип ышанып каласыбыз килә. Барыгызны да бәйрәм белән киләсе елларга да үзебезгә яңгырлар вакытында явып, кояшлар вакытында чыгып уңышлы еллар булсын иде. Бәйрәм белән барыбыз. Бәйрәмдә ветераннар, хезмәт алдынгылары, кырда, фермаларда хезмәт куючылар урыны түрдән булды. Үсемчелек тармагында төп культурабызның берсе шикәр чигендере зур роль уйный. Быел агрохолдинг эшләгән технологик карталар нигезендә тамыразык җыюга 13 августан ук кирештек. Басуларда 12 чигендер җыю комбайны 3 тиягы эшләде. Хөрмәтле тантанасында авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре Татарстан Республикасы Президенты, Министрлар Кабинеты рәхмәте, Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм район дәрәҗәсендәге мактау грамоталарына ия булды. Акчалата премиялар белән алдынгы хуҗалык җитәкчеләре, терлек азыгы әзерләү, шикәр чигендерен җыю буенча механизаторлар, машина белән сыер саву операторлары бүләкләнде. Фотографии под ваши бурные аплодисменты. Куратор Иван Гущин һәм Ноил Залаков Зейлеләргә республика президенты һәм авыл хуҗалыгы министры сәламен ирештерде. Бу көнне Агрокөч акционерлык җәмгыяте инвесторына да рәхмәт сүзләре яңгырады. Зей аграрийларының агрокөчкә керткән өлеше исә биниһая зур. Безнең бит урожай әллә каян килми ул. Ул кеше хезмәте, сезнең хезмәт. Менә монда утырган егетләр, безнең бүгенге көнне басуда эшләрен дәвам итә торган хезмәтчәннәребез, кемнәр бүген менә бу залда юк, алар бит әле эштә. Без бүгенге көнне көн саен 13 мең тонна чөгендер ташыйбыз.
Күн сайын 8,000 тонна шөгендер турыйбыз biz бүген. Элеватор бүген безнең көнбагыш кабул итә. Бәйрәмнең иң күңелле мизгеле алдынгы комбайнчыларга 170-50 мең сум акча ата бүләк бирелү булды. Восток агрофирмасы Шайгарданов Дамир Ибрагимовна. Энергетик мәдәният сарай үзешчәннәре чыгышы чарага үзенчәлек өстәде. Район аграийлары исә бәйрәмдә еллык эшкә дәрт-дарман стимул алды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.